Это у нас крой кофты флисовой. Здесь мы кроим сразу несколько слоев. Кызлар жылы үз киеме балаклава ыйык башлар тегә. Эш тизрәк барсын өчен тукманы берничә кат-катлый. Киемнәр менә шулай өлешләп җыела. Сыгыннан машинада тегәләр. Егетләр муен өлешен замок белән каптырыла торган итеп эшләргә сораган. Тукмасы флис, ул җылыны саклый. Балаклава һәм ыйык башлар да шул материалдан. Была группа, уже где девочки собирались по городам. Без интернетта тегүче хатын-кызлар төркеменә юлыктык. Алар җыелышып егетләргә җылы киемнәр тегә. Мин дә Казанда үз төркемебезне булдырдым. Теләге булган һәркемне бу игелекле эшкә алынырга чакырдым. Барлыгы 400дән артык кеше җыелды. Барысы да тегә белмәсә дә тукымалар аларга акчалата ярдәм итә. Кемдер аларны алып кайту өчен үз транспортын бирә. Безгә эшче куллар бик кирәк. Дарья Мөхәммәтшина блогер тегү буенча махсус белеме юк. Ул интернеттан карап үзлегеннән өйрәнгән. Элек заказ буенча тексә, хәзер төп игътибарын хәрби киемнәргә юнәлтә. Аларны Барс, Тимер һәм Олга батальоннары өчен әзерли. Елена Анисимова Дарья Мөхәммәтшина төркеменә бик теләп кушылган. Ул гомер буе тегүче булып эшли. Лаеклы ялга чыккачта тик утырга теләми, иендә тегә. У меня тоже сын. Минем дә улым бар, ул башта армиядә, аннан килешү буенча хезмәт итте. Абыем да кайнар нокталарда булып кайтты. Алар андагы мөхитне бик яхшы белә. Махсус операциядәге егетләр дә кемнеңдер улы, ире, әтисе, шуңа мин бик теләп ярдәм итәргә риза булдым. Киемнәрдән артып калган кисәкләрдән ыйык башлар тегәмди. Тукманы бер дә юкка сарыф итәргә ярамый, чөнки аларны табуы авырлашкан. Җегетләрнең аягы туңа дигәч, мин бер дә бәйли белмичә, мин барып спицалар алып, җипләр алып, мин носки бәйли башладым. Лилия Лотфрахманова волонтер, ул да тегүчеләргә булыша. Буш вакытларында йон ыйык башлар бәйли. Сез дә бәйләгез, балтыры менә шундый озын булсын, берцы белән кигәндә шуып җөрмәсен диеп. Призываем всех желающих, кто хочет нам помочь. Безгә булышырга теләүчеләр булса, элемтәгә чыксыннар иде, тукымалар тиз бетә. Башта аларны үз акчабызга сатып алдык. Хәзер ярдәм кирәк. Тегә белүчеләрне, әзер эскизларны кисүчеләрне дә көтәбез. По ночам, после работы, все как могут. Дарья Мөхәммәтшинага ярдәм итүчеләр шактый. Ул төркемдә барлык акчаның нәрсә өчен тотылганы турында хисап тота. Кызыксынучылар өчен реквизитлар экранда күрсәтелгән. Әзер киемнәрне менә шушындый капларга салып әзерләп куялар. Һәрберсенә менә шушындый белешмәдә ябыштырылган, биредә киемнең размеры күрсәтелгән һәм егетләргә җылы сүзләр дә язганнар. Әзер продукцияны якын көннәрдә җибәрергә җыеналар. Шулпан Касымова, Алмаз Ядинов, Яңа гасыр каналы.